Хайырлы кеш, сіз Муслим телевидениесін қарайсыз, эфирда бізде қонақта сәхифесі. Бүгін біздің қонағыбыз, яқташыбыз, шағирә, Татарстан Республикасының от қазанған сәнғат эшлеклесе Булгар радиосының алып барушысы Шәмсия апа Жихангирова. Хайырлы кеш, Шәмсия апа. Хайырлы кеш, якташларым, хайырлы кеш, Римма. Шәмсия апа, сүзні сіздің ижатқа келуден башлы кәлемне бұл шиғриятке, ижатқа мәхәббәт қойдан башланды, қойшан башланды. Бірінші шиғырларыңыз нешік туды? Мұны қойдан башланды, қоя башланды деп елларын тәғайынләп булмастыр. Мен һәр нәрсәне нәселдәнлеккә, геннарға аударам, чөнки минем нәселем затлы нәсел. Минем әнкәем Муслим районының Күбәк авылында туган, ул Указлы мулла кызы. Указлы мулла кызы дигәндә дә ул бик гыйлем кеше һәм бик уңган кеше. Әнкәем минем исәннәрдән 12нче бала һәм ул да менә шы гыйлемлелек аңа да күчкән. Нәселдәнлек буенча ул Коръән аятларын, бөтен Коръәнне булмаса да бик күп аятларны, бөтен Коръәнне дип әйтсәк тә була, яттан белә иде. Менә ул бик зур көч сорый. Һәм ул шигырьләрдә яза иде. Әйтәләр инде менә бәхетсезләр шигырь яза торгандыр ул, шулай дип саныйсызмы дигән сорауларда биргәлиләр. Бәлкем инде әткәемнең башка гаиләдә яшәүе, миңа яшь ярымда вакытта чыгып киткән инде ул башка гаиләгә үзебезнең авылда. Ул да үз тәэсирен ясагандыр, һич шиксез. Әмма Аллаһ Тәгалә мине, һәм инде әнкәем качакта әйтә, әйтәм, әткәем булмаса бит мин дөньяга килмәс идем дим дә, килгән булыр идең ди дә, ул әйтә, мин булмас идем димен. Менә нәкъ менә Гатуф Мөхәммәд Арифулла улы катнашмаса, минем бу дөньяга барлыкка килүемә, бәлкем мин шагыйрә дә булмас идем. Менә шушларның барсын җыйып әйткәндә, мин инде ниндидер, әлбәттә, кешенең мәктәптә укулары, югары уку йортларында белем алулары, чөнки Казанның мин бит инде 10нчы интернат мәктәбендә, урта мәктәп тәмамладым. Анда укытучыбыз әйтә иде, мин математиканы бик нык яхшы белә идем. Укытучыбыз, математика укытучысыбыз мине кыдалый математика буенча китәргә, татар теле әдәбият укытучыбыз сиңа шигырьнең серләренә төшенергә кирәк, һич шиксез укырга кирәк университетта диде. Әйтәсем килгән сүзем, мөгаен инде сиңа Аллаһ Тәгаләдән ниндидер шундый куәт бирелгән булса да, талант бирелгән булса да, ниндидер белемнәр белән аны камилләштерү, зурайту, шулай ук үз эшен эшли. Кагазга төшергән беренче шигыремне әйтә идем элек, кайчанрак шигырь яза башладыгыз дигәч. Ләкин бит без менә беләбез, Моцартның әтисе 3 яшьлек вакытта аның фортепиано артына утырып ниндидер клавишларга басканын яздырып барган. Аның музыкасын 3 яшьтән музыка яза башлаган диләр. Минем дә менә 3 яшьлек вакыттагы үземнең шигырь дип әйтик инде, мин як-якка карадыр, надырым да кеше күрмәгәндә такмаклап йөридем, гел такмак белән сөйләп йөридем, шигырь белән инде. Һәм ул менә аны әлбәттә ул табышмак кебек яңгырар, бәлкем минем якташларым, баяклылар аны тиз генә отып талылар, чөнки ул миңа кушамат буларак та тагылды соңыннан. Бу да утытта титә кая китәсең дип, кая барасың дип, урамга чыксаң шулай кычкыралар иде. Бу да утытта титә, табыр-табыр титертә, тәртәтен тотарты дигән. Менә минем 3 яшьлек вакытта анда С, Ш, Ш хәрефләре урынына бөтенләй әйтеп менә шулай сөйлидем. Анысы да бер гаҗәеп инде, кешенең ыр хәрефе булмый гадәттә. Шәмсия апа, менә сез хезмәт юлыгызны нәшриятта башлагансыз, Татарстан китап нәшриятында. Шул шигырьгә мәхәббәт китердеме сезне нәшриятка? Китапка мәхәббәт, шигърияткә мәхәббәт дип әйтмичә һич кенә дә мөмкин түгел, чөнки турыдан-туры без бит инде китаплар аша. Әгәр дә син инде ниндидер шигъри куә белән дөньяга килдем, шул җитә дип уйласаң, бик тә ялгыш булыр иде. Чөнки үзеңнең теге башкаларның иҗатын белмичә, башкаларның китапларын укып карамыйча, һич кенә дә үзеңне камилләштереп булмый. Мин әлбәттә китап нәшриятында ел ярым эшләдем дә, мин аннары соң без гаилә сәбәпләре белән Әлмәткә күчеп киттек. Мин тизрәк Әлмәт чорына ни өчен күчәсем килә, чөнки менә мактана белмәү аркасындадыр. Ул турыда минем әле бик күп, хәтта дусларым да, кайбер туганнарым да белеп бетермидер. Әлмәттә мине елата диярлек 27нче номерлы балалар бакчасына мөдир итеп куйдылар. Ул вакытта безнең Гараноның җитәкчесе Тюгаев дигән мәрхүм диләр инде, шул мине мәҗбүриләп шул балалар бакчасына мөдир итеп куйганнан соң мин шунда җөрьәт итеп татар группалары ачтым. Ул 76нчы еллар, 75нче елларда ул мөмкин булмаган хәл иде. Һәм мәктәпкәчә яшьтәге
балаларның шул өлкән методисты бар инде, шул балалар бакчасы белән җитәкчелек итә торган Нина Павловна Потапова дигән. Ул мин әйтә инде, сине судка бирәчәкләр, ул группаларны яп дип. Ләкин мин ул группаларны япмадым. Аллага шөкер, үзем анда 7 ел эшләдем балалар бакчасында мөдир булып. Һәм иң мөһиме, безнең кечкенә группа һәм урта группада 2 ел балалар татарча укыйлар, татарча сөйләшәләр. Кеше гомерендә 2 ел күп түгел. Һич кенә дә күп түгел. Һәм рус балалары катнаш никахларны әйтеп тә тормыйм. Менә катнаш никахлы өлкәннәр, аларны әбиләр дип әйтсәң дә, ят инде аларга 50 яшьләр булгандыр. Килеп елыйлар иде кочаклап. Балакаем, сине кем җибәрде? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеме син? Менә киленебез безнең рус милләтеннән оныгым минем белән татарча сөйләшә дип мөлдерәп яшьләрен шулай киләләр иде. Бу бит бер дә начар әйбер түгел. Менә мин үзем менә шундый батырлык эшләгән өлешен шулай ук әйтеп китәсем килә. Я бит мин ул вакытта бик балачага гына идем инде. Җыелышларга барсаң, минем үзем теккән күлмәкләрем, анда инде әллә ничәшәр алтын аскан ханымнар. Сез монда кем аша урнаштыгыз балалар бакчасына мөдир булып? Андый җиргә бит теләсә кемне куймыйлар дигән булалар иде. Мин кем ашада түгел. Менә шундый батырлыкта булып алды әле. Аннан соң инде мин кабат китап нәшриятына кайттым. Минем эш урыннарым күп түгел. Һәм менә 30 ел була инде, киләсе ел 22 елның 2 мартында минем радиога килгәнемә 30 ел тулачак. Менә радиога, Булгар радиосына ничек килеп эләктегез? Булгар радиосына мин аңынчы Татарстан радиосына әйтәм бит, менә шул 92 елның 2 марты, чөнки 1 март ял көне иде, якшәмбе көн. 2 марттан мин хезмәт юлымны башладым. Миңа инде кая барасың, ул бит бик шундый урын, анда һич кенә дә тыналарга да ирек булмаячак дип, шуннан да тыналарга ирек булмагандан да. Мине тавышың бик нык оригинал, башкаларны кабатламый торган радио тавышы диләр инде. Мин һич кенә дә үземнең радио тавышы дип уйламый дирем. Юк, мәйтәм, радиога бармыйм, минем бит аңа тавышым туры килми димен. Ләкин ни хикмәт, Худайның рәхмәте, менә шул аш булдым да таш булдым, шул радиода мин төпләнеп калдым һәм 2001 елда Татарстан радиосы карамагында Булгар радиосы бала бәбие эшли башлады инде. Без параллель рәвештә Татарстан радиосында да, Булгар радиосында да тапшырулар алып бара идек. Аннары ул сәясәт, ул президентыбызның беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиевның акыллы сәясәте булган димен, чөнки күп тә үтми безне ВГТРК Рәсәй составына Татарстан радиосын һәм телевидениесын кушкач, Булгар радиосы үзе мөстәкыйль яши башлады. Һәм монда инде бүлеш китте хезмәткәрләрне. Мине тегендә дә тарталар, монда да тарталар. Һәм бик нык инде менә әйттем бит әле, математика укытучыбыз мине математикага тарта, татар теле укытучы монда тарта дип, шундагы кебек шактый тартышканнан соң инде мин Булгар радиосында эшләп калдым. Ләкин мин анда түрәлек вәгъдә иткәнгә түгел. Һәм мин озак та үтми Булгар радиосының баш мөхәррир итеп куйдылар. Мин үз вазифамны шөкер әйбәт башкардым дип уйлыйм, чөнки әле эшләп киткәчтен безне җафалады инде ул менә баш мөхәррир булып эшләгәндә дип артыннан сөйләп тә калалар бит. Ләкин мин әйтәләр инде, менә мин һаман бит әле радиода эшлим. Әйтәләр инде, иң рәхәт вакыт сезнең белән эшләгән вакыт иде дип. Шәмсия апа, менә кайбер иҗат әһелләренең, кайбер шагыйрьләрнең, язучыларның иҗатында торгынлык еллары күзәтелә. Ә сездә менә андый чорлар бердә күзәтелми кебек. Сез елдан-ел үсәсез, елдан-ел популярлаша барасыз. Моның сәбәбе нидә дип уйлыйсыз? Һәм нәрсәгә бәйле бу? Үземнең иҗатымда торгынлык еллары дип атамас идем. Ләкин минем әйтик 3 ай, 4 ай бер нәрсә дә язмый торган вакытларым да булды, чөнки биографиямны белгән кешеләр инде беләләр, минем бик зур кайгылы вакытларым да булды. Андый вакытларда иҗат белән шөгыльләнәм дип, шигырь язам яисә проза язам дип утырып булмый. Ләкин мин аны һич кенә дә торгынлык чоры дип атый алмыйм. Бу миңа Аллаһ Тәгаләнең биргән бер сынавы дип кабул итәм һәм Аллаһ Тәгалә, әгәр дә мин шул сынауларны тиешенчә җиңеп чыкмаган булсам, Аллаһ Тәгалә минем бәлкем менә шушы иҗат итү куәмне мине мәхрүм дә иткән булыр иде. Менә оның бөтен юмаган кирләре өелеп ята ваннасында, савыт сабалар юылмаган килеш өелеп тора, ул шигырь язып утыра, атналар буе дип. Мин алай итеп иҗат иткәнем юк, дөресен әйтергә кирәк. Һәм Худайның хикмәте, Зөлфәт абый әйткән иде, мәрхүм, бер вакыт үзенең 60 яшьлек юбилеенда, җүнле кеше бу яшькә кадәр яшәми дип, шуның кебек ул кадәр шигырь
каян иҗат ителгәндер. Шигырьләрем бик күп. Әле бер каяда дөнья күрмәгән шигырьләр капшык тора. Һәм минем гадәтем шундый. Яздым да тизрәк илтеп бирдем дигән гадәтем юк. Ул менә шулай начар гадәттер ул. Һәм без инде менә язучыларның әле съезды булып узды бит. Шунда әйтәләр инде ул бит профессиональ язучылык белән шөгыльләнү бик авыр шөгыль ул диләр. Профессиональ язучылык белән шөгыльләнү ул син өйдә утырып иҗат итеп кенә утырасың дигән сүз. Миңа калса параллель рәвештә хөкүмәт эшендә дә эшләү һәм шунда ук иҗат та итүдән дә авыры юк. Һәм әле синең әгәр дә биографияң бик күңелле генә барса, бик әйтсен, ирнең иркәсе булып кына яшәсәң, фатирларың булса, безнең бит фатир да булмады, ирем дә минем бик озаграк белән авырды. Мин үземне бу яктан инде үземә генә уйлап йөрим, әйтәм, мин иң батыр кешедер мөгаен. Моннан бик күп еллар элек Яшел гармун дигән повесть язган идем. Ул әлбәттә бөтен дөньяны шаулатып алды чын мәгънәсендә. Шуннан соң инде мин прозаны әйтәм бит, менә әгәр дә дөнья шулай басыбрак китмәсә, мине дөньяга проза әсәрләрем бик күп булган булыр иде. Ләкин мин анысына да үкенмим. Менә кайбер әйберләр ничектер ирексездән прозага салына. Бу килен капкасын, тәгаен генә килен капкасын алсаң, инде аны кайбер кеше бит менә шул ук темага пьеса да яза, шул ук темага роман да яза. Шуңа ул поэма да шигырь да язып куя. Ләкин мин андый үз максатым юк менә. Шәмсия апаның сезнең менә күп шигырьләрегез җырга салынган, ягъни җырлар иҗат ителгән күп шигырьләрегезгә карата, алар үзләре дә җырлап тора. Менә композиторлар сезгә үзләре мөрәҗәгать итәме? Кайдан шул кадәр җыр туа? Саның җырның, шигырьнең киләчәген алдан билгелисезме? Менә бу җыр булачак дип. Һич кенә дә алдан билгеләмим. Һәм менә бит инде һәрбер кешенең үзенең көнчеләре була торгандыр. Миңа шулай ишетергә туры килгәләде. Бу миңа ни өчен авыр ишетелде, чөнки ул дөрес сүз түгел иде. Әйтәләр, үз радиода эшләгәч яздыра инде, дип иҗат кичәсеннән шулай чыгып баралар, Камал театрыннан үзебезнең даирәдәге бер шагыйрә шулай дип чыгып бара инде. Бәлкем ул минем шулай ук кимчелегемдер. Мин әгәр дә менә шу шигыремә җыр языгыз әле дип бирсәм дә язырлар иде. Ләкин юк, мин алай бирмим, менә ул минем шундый яхшы сыйфатым дип утырырга кирәкми, мин орышырга кирәк мине, әлбәттә. Ләкин Худайның рәхмәте белән менә үзләре каяндыр шигырьләрне табып, мин синең шигыреңә җыр язган идем бит әле, тыңлап кара әле, ничек дип әйтерсең диючеләр дә бар. Кай чакта тыңлый башлыйм да, я радиодан, я телевизор, туктам әйтәм, бу минем шигырьгә бит әле. Ул инде теге бәлкем кемдер рөхсәт сорарга тиештер, кемнәрне сата дип тә әйтәләр шигырьләрен, мин андый эшләр белән шөгыльләнмим. Ләкин мин алдан менә бу җыр булсын әле дип язганым юк. Кайчакта әйтәләр инде, менә мин синең бер шигыреңә көй язган идем. Ул шул кадәр катлаулы, аны җырчылар өйрәнә алмый бит инде безнең хәзерге җырчыларда. Менә шуны 3 сүздән тора торган гына әйтеп үзгәртеп бир әле. Инде әйтик, менә аны җырчы да тиз ятлый, тамашачы да залдан чыгып киткәндә аны җырлап чыгып китә. Юк, мин алай яратмыйм. Мин менә монда мисалга китерер идем Фатих Хөснинең Кышлар тынды дигән, прозаик Фатих Хөснинең Кышлар тынды дигән җырын. Менә мин аңа Хөснул Вәлиуллин музыка язган, мин аны җырлый башлыйм да елый башлыйм. Җыр менә шулай булырга тиеш. Шигырьне аны каяндыр кемдер табып укый, кемдер укымый, ә бит шигырьне ни өчен көйгә салалар? Ул күбрәк кешегә барып җитә. Һәм ул кешенең җанын кузгата, чөнки монда көй катнаша һәм башкаручы катнаша. Шәмсия апа, сез үзегезнең туган авылыгыз Баек турында китап та чыгардыгыз дип беләбез. Тарихи китап. Менә бу тарихны кайчан язарга өлгердегез һәм гомумән ничек бөтен эшкә дә җитешәсез? Шул ук шигырь язарга да, тарих язарга да. Бу китап турында әле тарихчылар бер сүз дә әйтмиләр хәзергә. Ләкин аның кимчелекләре дә бардыр, чөнки мин тарихчы түгел. Һәм мин үземә андый үз максат та куймадым, тарихчылар белән ниндидер якалашу, бәйге сыман нәрсә оештыру. Миңа авылымның тарих ниндидер вакыт чыңгылына төшеп юкка чыкмау мөһим. Чөнки университетта укыган вакытта ук мин авыл тарихы белән кызыксына башлаган идем. Алар инде миңа нәрсәләрдер сөйләгән бабайлар, әбиләр әллә кайчан күрәсе булдылар. Һәм аны күп кеше хәтерләми дә. Шул җәһәттән караганда мин ул эшкә алынмас та идем, мөгаен. Чөнки ул минем вакытымнан бигрәк минем күңел халәтемне, күңел тынычлыгымны алды. Инде ул эшкә алынгачтын аны кешечәрәк язып чыгарга кирәк.
Миңа энекәшем менә Дәүфит, ул генерал-лейтенант инде, апамның, бер туган апамның улы. Ул әйтә, менә Баек китабына син язырга тиеш, Баек китабында юкмы әйтә, мин тарихчы түгел, мин ул эшкә алынмыйм. Шуннан килеп кит әле ди, мин бардым, анда Бакалы районының Катай авылыннан бер кеше утыра. Башкортстандалар да бик кызык, алар бу эш белән инде күптәннән шөгыльләнә. Һәм алар ниндидер район, авыл турында китап яза да, шуны кандидатлык диссертация итеп тә яклый. Бу инде тарих фәннәре кандидаты икән, шул китапны күрсәтә, Катай авылы турында китап язган. Мен әйтәм, сезнең авылда бер Дәваши әби бар иде, мен әйтәм, ул китапка кердеме? Мин дә белмим ди аны ди. Бу мине бер сискәндереп җибәрде. Шуннан Дәүфит әйтә иде, менә ул ди шәҗәрәне эшләп китергән. Дәүфит үзенең жизнь ягыннан шәҗәрәсен эшләткәнне белә иде, мин нәсел агачын. Менә ди, аның шәҗәрәсе буенча Баекка нигез салучылар Хамадишиннар ягы булып чыга ди. Бу кешегә сорау бирәм инде, сез моны әйтәм, нәрсәгә нигезләнеп әйтәсез? Нинди тарихи архив материалларына нигезләнеп сез бу әйберне әйт? Мен әйтәм, сез гафу итегез. Монда бит мен әйтәм, сез архив материалларына нигезләнмичә, мен әйтәм, кем акча түли шуңа ялган тарих язып биреп булмый, мен әйтәм. Шуннан бу ничектер торды да, мин барасым бар, китәсем бар дип чыгып китте әкрен генә. Энекәшем әйтә инде, ул менә шушыда 2 буын өстәгән. Теге бабайларны Баекка нигез салусы эше итеп китереп чыгарган, ялганлап дип әйтик, бу очракта. Менә шуңа да 50 мең акча сорады ул ди. Монда хикмәт акчасында да түгел. Менә шулай килеп чыга инде ди. Шулай ялганлап язып бирәчәкләр, син алынмасаң ди. Мин шуннан да уйлап куйдым, әйтәм, кемдер акча түләп, моны кемгәдер акча түләп Баек тарихын яздырачаклар инде. Туктам, әйтәм, моны шуннан да мин язырга тиештер. Мин аны көнне-төне бүтән эшемне ташлап диргә кирәк. Акылдан шашырлык дәрәҗәгә җитеп эшләдем. Әле бит эшкә дә барасы бар. Һәм бик аянышы шунда, типографиягә бирергә дигән төнне компьютерда минем саклаган әйберем юкка чыкты. Анда кайбер хәреф хаталары бар, әмма ул мөһим түгел бу очракта. Һәм бу вазифаны мин, Аллага шөкер, әйбәт эшләп чыктым димен. Эштән генә горурланып та йөрим. Булай мин үземне әллә кемгә куймыйм, әмма менә шушы китапны җиңү белән мин бик батыр кеше икәнмен димен. Шәмсия апа, менә Аллаһ Тәгалә бирсә бирә бит ул сезгә җырманга сәләт кемнән күчкән? Сез бит әле җырлыйсыз да. Һәм менә шул үз гомерегездә яшәү дәврендә сәхнәгә, олы сәхнәгә чыгып җырлау уе бер кайчан да туганы булмадымы? Беләсезме, минем ул җырлау шул кадәр теге яхшы хәтер биргән, менә әнкәйемне әйттем бит әле, бөтен Коръәннең аятларын яттан сөйли иде дип. Минем бөтен җырларның көе дә, сүзе дә истә кала иде. Элек бит радиолар юк иде инде, без бит инде шактый элекке кешеләр дип әйтик. Багана башында радио тора, мин шул багана янына барып тыңлыйм. Һәм инде миннән өлкәнрәкләргә көен дә өйрәтәм. Әгәр дә сүзләре отып калмасалар, сүз дә язып бирәдерим, сүзләр дә язып бирәдерим. Һәм теге бик тә җырларга яратадырым. Безнең авыл башында, шул авыл башындагы капкадан чыгып китәсең дә, кукуруз басу башланадыр иде. Мин шул ул миннән нишәптер нык бик урман кебек иде ул. Мин шул кукуруз басуына керәм дә кычкырып, салават ариларына кадәр җырлыйдым. Отып калам, чөнки иртәннән Башкортстаннар башлый, иртәнге 6-дан. Аннары Казан тотына. Ул җырлау сәләте, мөмкинлекләрем бар иде җырчы булып китәргә дә. Ул вакытта Ленинградның театр институтына да җибәрмәкчеләр иде. Артистка булып китергә дә, театр артисты булып китергә дә мөмкинлек бар иде. Ләкин инде менә бу очракта минем әнкәем әйтә, "Эй кызым, аларның бит инде гаиләләре булмый, аларның инде җүнле тормышлары булмый. Кирәкмәстер ул" дип инде. Мин юкса инде җырга да, биергә дә, бөтен нәрсәгә сәләт бар иде. Уен коралларында да уйныйдыр мин үз белдегем белән. Менә шулай Худайның рәхмәтен, мин инде бүгенге көндә теге кайбер кеше әйтә бит, гомерегезне яңадан башласагыз, менә җырчы булып юк, алай юк. Аллаһ Тәгалә миңа менә шушы юлны биргән, һәм мин юлда кирәк җирдә инде теләсә кайсы вакытта теге профессионал җырчылар әйтә бит, минем бит тавышым ачылмаган, ул әле 11ләрдә ачыла. Минем һәр вакыт ачык. Менә сезнең кызыгыз Гөлназ җырлый, аның сәхнәгә чыгуына ничек карыйсыз? Мин аның сәхнәгә чыгуына шул кадәр уңай карыйм. Әмма безгә менә бик хәзерге заман өчен яраксыз бер сифат биргән Аллаһ Тәгалә, ул тыйнаклык. Мин аңа менә кайчакта мисаллар китерәм, күрәсеңме, мен әйтәм, Мәйдан каналыннан кемнәр җырлый. Әлбәттә, алар акча түләп инде әйләндертәләр үзләр. Син бит кызым, әйтәм, талантлы, ул бит бик матур музыкалар яза, бик матур шигырьләр яза, бик матур җырлый. Һәм инде бөтен нәрсә мөгаен бу очракта акчага терәлеп кала торгандыр.
Чөнки фонограмманы ясату гына да ул иң эшсезе да 15 мең фонограммасы тора. Әйбәт итеп ясаганда ул 40-50 меңнәргә китә. Инде видеоклип ясатуны әйтеп тә торасы юк. Һәм мин үзем дә менә бит хәзер акча түләп китап чыгаралар. Мин инде Аллаһ Тәгаләдән биргән үземнең шушы талантымны халкыма ниндидер халкым шул шигырьләрне укып юансын дип халкым өчен язам икән, үземнең акчамны түләп китап чыгарасым килми минем. Һәм кызымның да шулайдыр дип уйлыйм. Аны халык бик ярата, кая китте ул, ник җырламый дип әйтә. Мин радиода да шаккатам. Барып керәсең бүлмәгә, әле алар эшли генә башлаган, аларның стенасы, диварлары туры әллә инде дипломнар, алар әллә инде конкурсларда катнашкан. Минем радиода мин эшкә баткан, мин атнага 8-9 тапшыру эшлим. Ниндидер конкурсларда катнашу турында башыма да килми. Һәм минем гомумән менә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дип әйтеп киттегез бит. Ул исемне миңа үзем белмәгәндә кемнеңдер менә хәйрхах. Мин аны кем икәнен дә беләм хәтта. Әйдәгез аңа бирик дип әйтмәсәләр, ул исем бирмәсләр иде. Һәм мин Татарстан журналистларының бәллүр каләмиясе. Менә радиода без сезнең эшләрегезне яшереп кенә биргән идек дип мин чакыралар инде бәллүр каләмне, аны пирамидада тапшыралар бит. Табын әзерләп инде. Мәйтәм, мине булай гына чакыралардыр инде дисәм, мине бер заман сәхнәгә чакыралар. Миңа шул бәллүр каләм бирделәр. Аннар хезмәт ветераны медален дә мин шулай үзем белмәгәндә бирделәр. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесен шулай үзем белмәгәндә. Ул шул кадәр рәхәт, үзең сорап алмаганда кинәт син әйтәләр, менә сезгә шуны бирәбез дигәч, мин шулай яратам. Әле бит минем улым да бар. Улым әйтәм, хатын кызга әле тыйнаклык шактый ярап тора, әмма ул инде безнең калтырап төшә, ул шундый каушый. Аны гаишниклар туктатса, аннан да җинаятчы юк дип уйлыйлардыр инде. Ул калтырап төшә, югалып кала. Улым әйтәм, син берәр дә эшләмәдең бит, балакаем. Менә шундый оныклар, өчесе дә шулай тыйнаклар. Барысы да шигырь яза, барысы да җырлый. Шәмсия апа, менә сезнең буынга бүген яшь буын арасыннан алмаш бармы? Яшь шагыйрьләр, язучылар бар дип уйлыйсызмы? Шөкер, юк дип әйтеп булмый. Мин үзем дә менә әле мәктәптә укыган вакытта ук мине укытучым һәм теге башка укытучылар да ырышалар. Нишләп син зурлар темасына язасың? Мин әллә кая кереп китәм? Әллә инде фәлсәфи темаларга. Һәм ул әле Марсел Галиев белән дә бер көнне сөйләштек. Хәзер дә менә агып тормый диде иҗатты. Анда агып тора, шуннан да гел агып кына тора шигырь. Кагазга төшергә генә өлгер. Кемдер шигырь язганны белсәм хәзер, шакыртып китерәм. Андыйлар бик күп. Булат Ибраһимовны мин 8нче сыйныфта укыйдыр, Лаеш районының Атабай авылында белеп алып, аның дәфтәрләрен китертеп, аны әзер өйрәтеп, аны университетка укырга керткән кеше дә мин. Аннары Фәнил Гыйләҗев, ул әле Ширмешән районында яшидер, әнисе Казанда яшидер иде. Шул Рифат Сәләхләр һәр берсен әйтәм, язагына күрсеннәр, ташлыгына күрмәсеннәр. Чөнки кешегә, иҗат кешесенә, менә шигырь яза торган кешегә яз гына дип әйтеп торга кирәк. Яз. Бу шигырьң барып җитмәгән, бысык ни булмаган дип әйтергә ярамый. Язсыннар. Шәмсия апа, менә инде берничә ел рәттән Мөслимдә татар әдәбияты һәм сәнгате көннәре уза. Безгә бу көннәрдә бик күп язучылар килә. Мөслим, әлбәттә, язучыларны күреп, алар белән танышып, алар белән тагын бер тапкыр очрашып, сөйләшеп кала. Язучыларга бу нәрсә бирә? Мин һәр берсендә аларның булам, мине чакыралар әлбәттә, инде Мөслимнән булгачтан. Һәм мин шул кадәр горурлык хисе белән йөрим Мөслимдә дә, һәм горурлык хисе белән йөрим Казанда да. Алар шул кадәр мөкиббән китеп, шаккатып кайталар ки, чөнки Мөслим бит ул арча гына түгел. Бездә нинди ялгыш фикер яшәп килде, ничә еллар буе әдәби тел Казан артындагы телгә нигезләнеп ясалган дип. Мин бу сүзгә гел аяк терәп каршы чыгам. Әдәби тел, матур тел, нәзакәтле тел фақат Мөслим ягында гына. Ул йомшак, ул ничектер техник телерәк тегеләр, ничектер катырак тел. Һәм менә монда минем инде сәфәрдәшләрем дә, каләмдәшләрем дә килгәчтән әйтәләр: "Ой, ярый, Мөслимгә килдек. Анда бит бөтенләй икенче дөнья. Анда бит татарча сөйләшәләр." Һәм әле менә Ркаил безнең язучылар берлеге рәисе булды бит инде, әле менә бүген ул кунакта монда. Ул сорау бирә: "Менә сезнең 3 мәктәп, Рамил Хәмзовичка сорау бирә. Нишләп сез 3 мәктәпнең берсен татар мәктәбе генә, гел татар мәктәбенә ясамсыз?" Рамил Хәмзович әйтә: "Сез берәр баланың сезнең белән русча сөйләшкәнен я исәнләшкәнен ишеттегезме?"
Мен шул кадәр шул җаваптан разый булып калдым ки, Менә бу урында Шәмсия апа үзегезнең берәр шигырыгызны да безнең тамашачыларга, телевизор караучыларга беләк итмәсез. әле Мөслим турындагы шигырьләремне барлап карадым. Алар 50-дән артык. Мин аларны теге санаганым юк. Мин аны ни өчен уйлап куйдым, бер күңелем кителеп тора. Чөнки Мөслим урамнарында баннерлар пайда була башлаган иде. Хәзер бардырмы менә шигырьләр белән. Әйтик, Зөлфәтнең шигырен күргәнем юк. Харрас Аюп шигырен күргәнем юк. Дүрт юллыклар мәсәлән. Үземнең шигырьләрем белән дә дүрт юллыклар күргәнем юк. Әйтәм, минем бит монда язып куярлык шигырьләрем бар инде дип уйлап шулай барлаган идем. Алар 50-дән артып киткән. Әле мин барлап бетермәдем. Һәм менә яңа гына табадан төшкән бер шигырем. Мөслимемә тагын кайттым әле. Кайттым әле тагын кунак булып. Хисләремне ачып җибәрергә кымашаулый бераз тыйнаклыгым. Кунак булсаң, тыйнак булны әйтеп җибәрәләр иде кунакларга. Тыйнак булу безнең бала чактан киртләп куелган шул кылакларга. Юкса, әгәр кыюлыгым җитсә, торыр идем мени башым иеп. Бар җиһанга сүрән салыр идем. Мин яратам сине, Мөслим диеп. Яратмаслык, мактанмаслык мени, ыжмах гүзәллеге бар төшендә. Казанда да Мөслим гүзәллеген уянырмын күреп мин төшемдә. Урамнарда таныш йөзләр эзләп, сагынырмын сезне, якташларым. Исем, җисемемне зурлаучылар, мине һич тә кире какмасларым. Горурлыгым битсез, җанаклыгым, кунакчыл, сабырлар, көчлеләрем, кая барсаң шунда мактанырлык. Гади, тыйнак, минем төслеләрем. Мин сезнеке мәңге Мөслимнәрем. Рәхмәт, Шәмсия апа. Һәм Шәмсия апа, инде алдагы сорауны бирмей калсак, бигрәк тә хатын-кызлар үпкә белдерер. Менә сез шибәр, матур һәм яшь булып калу сырында белешеп бетегез әле. Мондай сорауны миңа бик күп бирәләр. Хәзер бит инде хәзер генә түгел, гомумән хатын-кыз ул салоннарга йөрүчән, көзгеләргә караучан, бик күп әллә нинди косметик чаралар кулланучан. Һәм хәзер мин аларның хәтта исемнәрен дә белмим. Минем үземә дә әйтәләр инде, син ясатасыңмы соң? Анда бик күп җырчылар һәм башка сәнгать әһелләре дә ясатып битләрен шомарталар, каннары мәгълүм. Ләкин минем әле шушы көнгә кадәр көзгә карарга да вакытым булганы юк. Һәм мин алар белән шөгыльләнеп, әйтик, биттәге җыерчыкны бетереп кенә, җандагы җыерчыкны бетереп булмый торгандыр. Менә шушы күңелнең чиста булуы, күңелеңдә кир булмау, әнә шул күңелеңдә җыерчык булмау төп сәбәптер димен. Рәхмәт, Шәмсия апа, киңәшләрегез өчен һәм гомумән әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сезгә иҗат уңышлары телибез. Киләчәктә дә очрашырга. Бүген бездә кунакта якташыбыз шагыйрә, Булгар радиосының алып баручысы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Шәмсия апа Җиһангирова булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз. Татарстан президенты кошындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Сөембикә журналы бәйге игълан итә. Татар гаиләсе, үрнәк алыгыз. Татарстан авылларында татар телен, буыннар бәйләнешен, гореф-гадәтләрне саклап яшәгән туганнарыгыз, күршеләрегез, таныш-белешләрегез турында безгә дә хәбәр итегез. Җиңүчеләрне акчалата бүләк көтә. Тулырак Сөембикә журналы сайтында. Үрнәк татар гаиләләрен бергәләп барлыйк. 16+.